Assalamu алейкум, хайырлы кич дуслар. Узган атнада һәм дә бу атнада Путин һәм Трампның очрашу ихтималы булуы уңайыннан Мәскәү биржасында бераз күтәренке кәеф булып алды. Портфельләр үсеп яшел зонага керде дисәк була. Рәсәй президентының үткәргән киңәшмәсендә инфляцияның акрынаюы һәм дә март аена караганда инде июньгә кадәр менә 10,3%-тан алып 9,4%-ка төшүе, июль азагына 8,8% дәрәҗәсендә тукталуы һәм калуы турында әйтелгән. Алга таба президент сүзләренә караганда, Үзәк банк икътисади торышта алдагы үсешкә бернинди зур куркынычлык күрми. Һәм дә ел азагына, димәк, инфляция 6-7% кысаларында калырга тиеш. Бу президент куйган максатмы, яки инде Үзәк банк сынап чыгарган күрсәткечләрме, бу турыда без төгәл әйтә алмыйбыз. Рәсәй башлыгының сүзләренә караганда, Үзәк банк шулай ук макроэкономик торышны контрольдә тута бирә һәм дә кирәкле моментта үз чараларын кертеп барачак. Инде төп максат итеп инфляцияны 4%-ка кадәр төшерү тора. Һәм монда бу эшне башкаруда әлбәттә Рәсәй банкы регулятор буларак бу эшне алып бара. Шунда ук безнең Эльвира Набиуллина. Һәм әлбәттә без аңлыйбыз инде, монда сәяси моментлар, монда икътисади моментлар, монда алып барылучы СВО да монда. Шуңа күрә кайсы вакытта бу максатка ирешелер, моны беркем дә әйтә алмый, әлбәттә. Без үзебездән торган эшләргә тиешбез. Теләгегез булса, менә шул турыда мин бераз таныштыру подкастымда сөйлим. Ярты сәгатьлек подкаст бу. Бусти татлыда күрә аласыз, карый аласыз. Аның өчен Т-банктан бирелгән сылтама буенча күчеп, карта ясап һәм шул картага килгән акча белән подкастны ачтырып карый аласыз, дуслар.